КИМС идарәсе инспекторлары Казансу һәм Идел елгалары акваториясын тикшерә. Хокук бузучыларны озак эзләргә туры килми. Каршыга туристлар утырган көймә чыкты. Судно билеты бар, әмма техниканың тикшерелгәнен дәлилләүче документлары юк. Повторно, то есть уже злостное нарушение, 6000 теперь. Капитан Кирилл Севковка әле 2 атна элек кенә 5000 сумлык штраф салганнар. Документларны тәртипкә китерергә вакыт булмады ди. Надо заранее записываться. Техник күзәтү узар өчен бик күп вакыт кирәк. Алдан языласы чиратлар зур. Мин судның капитаны гына, ул минем исемгә рәсмиләштерелмәгән. Шуңа мәсьәләне мин генә дә хәл итә торган түгел. Техосмотр үтмәгән лодкага инде 5000 меңнән штраф башлана инде. Мона нигәдер килмиләр бит. Монда госуслуги дигән бер бар. Язылда бар инде. Жилетлары булып пассажирларга кидермиләр, улны еш була торган әйбер инде. Булганнар, аны киде бар инде. Бер гайбәсе битендән. Исегезгә төшерәбез, 2022 елда иминлек таләпләре үтәлмәү сәбәпле Иделдә Аркадия карабы су астына киткән иде. Анда 34 кеше утырган була. Яшелүзән районында көймә катерга бәрелгәннән соң бер кеше үлде. Узган ел кеше судны баржыга бәрелгәч тә бер ир-атның гомере өзелеп, пассажиры төрле тән җәрәхәтләре ала. Суда көндез дә, төнлә дә уяу булырга кирәк ди инспекторлар. Буквально вчера в ночное время у нас был случай, когда... Әле кичә төнлә генә Камыс саклагычының Кырныш авылы янындагы өлешендә бер судно әйләнеп каплана. Анда 4 кеше утырган була, икесе балалар. Әлеге гадәттән тыш хәл төнге сәгать 1дә килеп чыккан. Халык бу вакытта суга нишләргә дип чыккан, билгесез. Хәзер белгечләр тикшерү алып бара. Көннәресе торганлыктан суда иминлек таләпләрен үтәүгә аеруча зур игътибар бирелә. Шуңа мондый рейдлар атнага ким дигәндә 2 тапкыр оештырыла. Тикшерүләр даими булганлыктан соңгы арада кагыйдә бузу очраклары да кими башлаган. Сергей Страдумов көймәсен 1 ел элек сатып алган, таныклыгы гел үзе белән техникасында даими тикшертеп тора. Мин көймәне үзем өчен генә сатып алдым. Истедә анда йөрү шундый рәхәт, кичкенәдән көймәләр күреп үстем. Шуңа иминлек таләпләрен үтәргә кирәклеген мин яхшы аңлыйм. Биш балта бистәсе яры буена якынлашабыз. Монда су кыенырга ярамаса да, балалар белән ял итүчеләр күп. Тикшерүчеләр һәрберсе белән аралашып, мондый җирдә үзеңне ничек тотарга кирәклеген аңлаталар, махсус мәгълүмат тараталар. Куркыта инде, кая барырга? Нишләргә? Наверное, барыбер бераз карарга кирәктер. Кеше бит инде. Ничек кызу урамда, менә нишләргә хәзер? Бөтен кешенең дачасы да юк, бөтен кешенең авылы да юк. В целом необорудованное место, говорят, не пугает. Просто здесь тенек есть, здесь спрятаться. Жара. А так в основном мы ездим карьеру. Күңелсез хәлләр нигездә коену өчен җиһазландырылмаган сулыкларда килеп чыга. Бүген генә Түбән Каманың Кара күленнән водолазлар 30 яшьлек ир-атның үле гәүдәсен чыгарган. Монда су керү рөхсәт ителмәгән була. Актанышта 66 яшьлек ир-ат батып үлгән. Җиһазландырылмаган сулыкларда быел 12 татарстанлы һәлак булган. Тулайм алганда 31 кеше батып үлгән. Шуның 4-се балалар. Рүзәл Шарипов, Әнвәр Шәрифуллин, Яңа Гасыр каналы.